Bir kiyim tarixi. İxtibar. Әйтші шундай исемдәге конкурс башлый. Саулармысыз, бу Әйтші каналы. Минем исемем Ленар, мин Мәскәүдә яшәүче татар егете. Кешеләрнең ике төре була. Берәүләр иске киемнәрне ташлый. Жәлләп тә тормыйлар. Чыгаралар да аталар. Икенчеләр бик зур истәлек итеп саклап тота. Минем дә шундый бер киемем бар. Менә ул. Соры төстәге костюм. Миңа серле итеп конверт сузган кешене таныйсызмы? Дөрес! Дәүләт Совет рәисе Фәрит Мөхәммәтшин. Элекеге җитәкчем ул минем. Конверт эчендә нәрсә бар дисезме? Акча. Яңа ел бәйрәмендә тапшырылган премия. Яхшы эшләгән өчен. Дәүләт Советында эшләгәндә костюм чистый икенче тәнемә әйләнгән иде. Кая барсаң да шуны киясе. Ай, кайларга гына барылмады. Кабарда-Балкар республикасын, Ямал-Ненец автоном округына, Томск, Пенза, Оренбург, Түбән Новгород өлкәләренә, Мәскәү белән Санкт-Петербургны әйткәндә юк. Самолет, вертолетларда да шактый күп очтык. Сыртына Татарстан дип язылган вертолетка таба барган видеода сакланган архивымда. Вот он тот вертолет, дай бог мы на котором полетим. Вот он красиво написано Татарстан. Сейчас заведут вертушки. Андрей, рукой помаши. Да. Вертушки, здрасте. Мин киелгән, әмма яхшы сакланган киемне чыгарып атмыйм. Аның миннән соң да тормышы дәвам итәргә тиеш. Мин еш кына дустым Рамилгә Әлмәт якларына Мәскәүдән пачка кием җибәрәм. Хәзер үзем рульдә барам, кофта син биргән кызыл төстәге. Мин аны хәзер киеп йөрим прекрас. Бик яхшы материал булып чыкты. Бик шундый хабышный теге җылы, рәхәт китерергә. Шуңа киям мин аны. Әйтәмиш, кием миннән соң да, синнән соң да яшәргә тиеш. Теге сары костюмда Рамил Давид хәзер. Син биреп җибәргән костюмың әле минем һаман чишмәлектә эленеп тора. Бик матур. Ләкин дә сәбәп булмады Ленар аны кияргә. Һаман өмет итеп торам, бәлки син өйләнерсең дә синең туеңа барып шушы костюмны киеп йөрермен дип. Алла бирсә инде. Ну, сүзен таба белә дә инде Рамил. Таш әтисе. Истәлекле кием дигәннән, Әйтші яңа конкурс игълан итә. Бер кием тарихы дип атала ул. Иң кадерле истәлекле киемең турында яз. Фотосы да булсын, яме? Конкурс шартлары белән ВКонтактеның Әйтші төркемендә таныша аласыз. Язмаларны шушы баннер астында калдырасы. Җиңүчеләргә акчалата бүләк була. Башладыкмы?